Мен өзім 1987 жылда Үзек ауылы Тілеші районында туып өстім. Үзек орта мектебін тәмамлағаш, Казанское высшее военное командное училище оқуға кірдім. Аннары 3 жылдан соң Московское высшее военное командное училище, Мәскеу юғары хәрби оқу йортында оқуымны дәвам еттім. Һәм оқу бітіргәч, Хабаровск шәһәренә хезмәт итәргә туры килде. Хабаровск шәһәрендә Красная Речка авылында хезмәт иттем. Башта килгәчтәген командир снайперского взвода идем. Аннары инде 8 айдан командир разведывательный рота булдым. Бик кызык, үземә дәген бик ошый. Полигоннарда, менә басуларда атулар, оештырулар бөтенсе дәген үзебезнең үстәдәген бик күп ные. Минем кул астымда 150 кешегә якын хәрби егетләр үземнең кул астымда, 11 боевая машина пехоты дип әйтәләр аны, БМП дип әйтәләр икенче төрле әйткәндә. Шул техникалар кул астында барсы дагы. Бик ошады, менә исемдә дә, бик күңелемдә дә калды. Киткәндә дә, барганда да аннары, менә отпускларга кайтканда да, самолетларда гына очып, поездларда йөрергә туры килде. Бик күп шәһәрләрне, бик күп матур районнарны, шәһәрләрне, Байкал күле дип әйтәбез бит инде Россиядә иң зур, аларны күреп кайттык. Бик менә югары нәтиҗәләргә ирешергә туры килде дип әйтергә була. Шулай ук инде монда кәйтә укыгач, эшләп киткәч тә 21 елда мобилизация башланды бит инде безнең. Бу мобилизация вакытында инде мин Казан шәһәрендә 4 айга якын Башкортстаннан килгән җегетләрне СВОга әзерлек белән шөгыльләндем. Бу җегетләргә инде исән-сау әйләнеп, исән-сау үз вазифаларын үтеп, исән-сау кайтырга язсын дип теләп каласым килә. Барыгызны да бәйрәм белән.